Тормыш җилләре кая гына ташламасын, күңел каядыр ашкынды, моңланды, ниндидер искиткеч мөгъҗизә көтте. Тынгысыз йөрәгемме, бәлки язмышым кушудыр, зур киртәләр үтеп, сәнгать юлына килеп кердем. Йомгыр түгел, шишмә түгел, давыл йырын һайланам. Йөрәгем нык, беләктә көз арткандан арта һаман. Көсем туплап, калкынамын, барам шишмә юлына. Үземә кирәк йырҙарҙы саф һауҙан эҙләп табам. Исәнмесез, мөхтәрәм туганнар, хөрмәтле дуслар. Ассаламу алейкум, кадерле тамашачылар, мөхтәрәм тугандар. Кыйгы районы Арыслан авылында туып үскән Резида Мөхәммәтҗанова бала чагыннан ук табигатькә, сәхрәдә уйнап йөрергә ярата. Җыр моңга гашыйк бала булып үсә. Башта тик җырлап кына йөри, аннан соң инде җырлаган җырларының сүзләрен үзе теләгәнчә үзгәртү теләгеннән шигырьләр иҗат итә башлый. Үҙең яҙған шиғырға күңелдә моң да яралғас. Сәхнәләргә сығып, үҙ йырыңды башҡарып тамашасы тарафынан алҡыштар ҡабул итеү, ҡат-ҡат саҡырып сығарып, тағы ла йырлатыуҙар күңелгә дәрт, илһам бирә икән. Хәзер инде үзешчән композитор, шағирә, җырчы Резида Мөхәммәтҗанованың җырларын республикада билгеле артистлар башҡара. Димәк, бүгенге сәхнә хуҗабикәсе үз юлын, үз тамашачыларын тапҡан дип әйтә алабыз. Әлбиттә, ижадсының шиғри, йырлы, моңлы күңеле һеҙҙе лә битараф ҡалдырмаҫ тип, сәхнә түренә Резида Мөхәммәтйәнованы саҡырабыҙ. Ҡаршы алығыҙ алҡыштар менән.
Аумағыд хөрмәтле туғандар, якташтар. Бына мен бында сахнага юкка гына сыкманым. Безнең уникаль шәхесебез Резида Мөхәммәдҗанова атайгызның исемен. Ягъфар кызын бүгенге музыкаль альбомының исем туйын котларга шулук котлауды безнең район хакимиятында игътибарыннан сыгарманы. Улар безнең ошондай якташыбыз булу белән горурлана, гомумән бүтә кайгылар горурланып, уга зур рәхмәтләрен белдереп, бына ошондай котлау папкаһы ибәргәннәр, шуны тапшырырга рөхсәт. Яңа үрнәкне. Эсендә конвертлар бар. Резида Мөхәммәдҗанова. Бик рәхмәт һеҙгә шундай ҡыҙ үҫтергән өсөн. Резида Мөхәммәдҗанованың әсәһе. Ҡыҙы һәм ейәнсәре шулай уҡ. Резида Мөхәммәдҗанова. Ҡәҙерле достар, үҙегеҙ күреп тораһығыҙ. Уңған хужабикә, егәрле әсәй, имле ҡулдарының шифаһы менән
бик күптәрді хауықтырған Резда Мөхәммәтьяноваға табиғат бик күп һәләттәр биргән. Иң мөһиме дөньяны яраткан, уға һокланып караган улы йөрәк биргән. Бәлки шугаларда уның йырдарын башкарырга атлыгып торысы артистларыбыз бихисап. Әйе, Резида апаның гайрәте ташып тора, күңеленнән ургылып шигырьләр, җырлар туып тора. Аларны башкаручылар үз чиратын көтеп, тамашачылар алдына ашкына. Сәхнәбез түрендә яшь җырчы Ильяс Аллаяров. Бүген ул Резида Мөхәммәтҗанова сүзләренә иҗат иткән Сәйер гайрәт җырын тәкъдим итә. Автор башкаручысы Ильяс Аллаяров каршылы. Kirpigingdin uzun күләгәһен шаян күзләреңдә уйнатып йөрәгемә гөлләмәләр һалдың зәңгәр күзләреңдән угатып гөлләмәләр шиңмәһен дәрине гөләнтере булгандар улар гүмрем буе күңел торган ярлап өзелмәһен сәскәнән кулдар гөлләмәләр шиңмәһен дәрине гөләнтере булгандар улар гүмрем буе yırlap üzülmeyin seskenen kullar yüreğimde yolkun duynatıp күңелемден адга уратып Yem ите тәндә сәйер гайрәт төн йокыларында уятып гөлләмәләр шиңмәһен дәрине гөләндере булгандар улар гүмрем буе күңел торган ярлап üzülmeyin seskenen kullar güllemeler şiңmәһен dərine gülendire bulhandar olar gümrem buye күңел торган ярлап üzülmeyin seskenen kullar Küslü dulkın buladır mühabbet Yodğı taşkın küvük gayretler Güllemeler tüzü küvük matur Bulhan Huday yazmış hayırlar Güllemeler şiңmәһен dərine Gülendiri bulhandar olar Gümrem buye Күңел торган ярлап Üzülmeyin seskenen kullar Hey! Güllemeler şiңmәһен dərine
seskenen kullar Ömrüm boyu Güngel turhan yaralap Üzülmeyin seskenen kullar Üzülmeyin seskenen kullar Rahmat Rezida Biz Rezida bilen kuptan tanışmız Aның мына bir şiirine yer yazdım. Hiyerize alдағы күнделер шулай матур şiirler yaz. Biz kuyga alıp yerlarga tırışırız. Rahmetine. Mına güllemeler kolundan üzülmeyin. Гүлназ, бүгін сәхнәлә Резда Мөхәммәтьянова иҗат иткән йырдар яңгырай. Бик булмаһа, уның шигырьләренә язылган йырдар яңгырай. Үзе дә тавышы менән бүген һеҙҙе ҡыуандырыр. Резданың шиғырҙарын беҙ уҡып ишеттерәйек. Бүген сәхнәлә яңғырайсаҡ шиғырҙарҙы барыһын да Резда Мөхәммәтьянова яҙған. Баш иәмен моңло донъяға, уны йырға һалған эйәгә. Моңдар тыумай, моңһоҙ кешелә, улар йәнлеләргә эйәрә. Сикһеҙ даръям, моңом эйәһе, төпһөҙ диңгеҙ кеүек күренә. Баш иәмен уның алдында, моңдарына йәнем үрелә. Әйе, шынлап та Фирдәт, бүген моң кичәсе, ни кадәр матур әсәрләр яңгырый. Берсеннән берсе яңа җырлар дөньяга аваз сала, үз тыңлаучыларын таба. Өр-яңа җырлар белән сәхнәдә Лариса Кужагилдина. Ҡаршы алығыҙ, Лариса Кужагилдина. Yaşaudu, bəxət o gəlmət
Лариса Хужагильдина. Рәхмәт, Лариса. Резиданың йырдар темаһы бик күп, төрле. Ул иҗат иткән әсәрләрендә Башкортстан табигатен, туган яктарын данлай. Мәңгелек һәм рухи кыйммәтләр хакында уйлана, һәм тыңлаусыларын да уйландыра. Шулай шул. Бу соклангыч иҗади шәхеснең һәрбер җыры тыңлаучы тарафыннан көтелмәгән бүләк булып кабул ителә дә инде. Аның төрле бәйрәмнәр, туган көннәр, юбилейларга арнап язган шигырьләре дә бихисап. Ошо һүзләрне исбат итеп, без сәхнә түренә яна бер талантлы йырсыны сакрайык. Зәйфә Салихова һүзләре, Резида Мөхәммәдьянова көе. Алтын туй. Сәхнәле Ания Вәдүтова. Каршы алыгыз. Яшьлек иртәһендә етәкләшеп икәү сыкканһыгыз гомер юлына бөтә байлыгыгыз булган югына вакыймәттәр бары йыргына Энҗе Вәдүтова. Бу безнең әти белән
Фиданиянең алтын туена арнап язылган җыр. Без Энҗегә бик рәхмәтлебез бу җырны башкарган өчен. Рәхмәт. Аньевадова, рәхмәт. Тұрып қала язды бит. Алыгыз инһарысын. Яшен булып яшнәй. Зордарым күбәйде. Шул тикремдә илауларга күз кәйдәрем түҙәле. Зордарым агып китте. Тамсы булып тамдыла. Үткәндәрем үтте инде. Киләсәгем алдымда. Күҙем төҫө ҡайтырмы тип силәгемә һыу алдым. Күҙҙе күреп, бәллүр һыуҙа. Иҫһеҙ, аптырап ҡалдым. Ҡып-ҡыҙыл күҙкәйҙәрем, ниңә сабыр түгелмен. Онот инде зарҙарҙы, йомшаҡ матур күңелем. Күҙҙәремдә ышҡып йыуҙым. Силәгемдә таң нуры, зәп-зәңгәр бит күҙкәйҙәрем. Йөрәгемдә таң нуры. Фирдәт, менә яшь егет, җырчы егет Илнар Миранов түзмим синең бәхетеңә тудым ди. Әллә мин әйтәм, миңа гашыйк булдым икән? Бына Гөлназ сиңә гашык булыслар ысынлап та бик күптер, ул шигем юк. Тик был юлы яңлышаһыңдыр дип уйлайым. Ни өсөн дигәндә бына Илнар Миранов, Резеда Мөхәммәдьянова һүҙҙәренә илһам Шәй Мөхәммәтов ижад иткән йырын тәҡдим итмәкселәр тим. Бергәләп тыңлап ҡарайыҡтыр ошо ерҙә. Ҡаршы алығыҙ, дуҫтар. Илнар Миранов. Бәхетеңә тыуҙым үҫтем, йыраҡ юлдарҙы кистем. Осраштырҙы Хоҙай беҙҙе, ғәжәп ҡарлы бер кистә. Бәхеткәйем һинең ҡулда, ә һинеке миндә бер. Бәхетлең һиҙәм беләм, күҙкәйҙәрең миндәге. Бәхеткәйем һинең ҡулда, ә һинеке миндә бер. Бәхетлең һиҙәм беләм, күҙкәйҙәрең миндәге. Ғүмеребеҙ матур аҡҡар, Хоҙай биргән ризалык. Аҡҡар кеүек ҡарайманыҡ, ҡалманы хис юғалып. Бәхеткәйем һинең ҡулда, ә һинеке миндә бер. Бәхетлең һиҙәм беләм, күҙкәйҙәрең миндәге. Бәхеткәйем һинең ҡулда, ә һинеке миндә бер. Бәхетлең һиҙәм беләм, күҙкәйҙәрең миндәге. Бәхетлебеҙ икебеҙ ҙә, башҡа берлек кәрәкмәй. Йөрәгебеҙ тыныс булһын, ярһып типһен йөрәккә. Бәхеткәйем һинең ҡулда, ә һинеке миндә бер. Бәхетлең һиҙәм беләм, күҙкәйҙәрең миндәге. Бәхеткәйем һинең ҡулда, ә һинеке миндә бер. Бәхетлең һиҙәм
безне күргәч, тәрәз каршындагы карагай, йөрәкләрне үзгәрәмә дидек, ярамый бит алай ярамай. Мәхәббәтне ярсу була диләр, кемнең җаны синдә карагай, үнсез серләшкәндә ут карашлар, тирәнә сагыш яралар. Әй карагай, уйшаны карагай, ярамый бит алай ярамай. Сине генә, сине якын күрдем, хыялымнан бергә атладым. Сердәш иттем әле карагайның, тәрәз каршысына басканын. Мәхәббәтне ярсу була диләр, кемнең җаны синдә карагай, үнсез серләшкәндә ут карашлар, тирәнә сагыш яралар. Әй карагай, уйшаны карагай, ярамый бит алай ярамай. Бу ни гаҗәп, чайкалудан йөрәп, тынып калган бүген карагай. Гашыйк бер җан өзелеп сөйгәненең, күзләренә гүя караган. Мәхәббәтне ярсу була диләр, кемнең җаны синдә карагай, үнсез серләшкәндә ут карашлар, тирәнә сагыш яралар. Әй карагай, уйшаны карагай, ярамый бит алай ярамай. Мәхәббәтне ярсу була диләр, кемнең җаны синдә карагай, үнсез серләшкәндә ут карашлар, тирәнә сагыш яралар. Әй карагай, уйшаны карагай, ярамый бит алай ярамай. Мәхәббәтне ярсу була диләр, кемнең җаны синдә карагай, үнсез серләшкәндә ут карашлар, тирәнә сагыш яралар. Әй карагай, уйшаны карагай, ярамый бит алай ярамай, ярамый бит алай ярамай. Илнар Миранов. Бына бит Резида Мөхәммәдиеваның иҗадына яшьтәр дә мөрәҗәгатьтә. Шуныһы куаныслы. Һәм Резида парлы йырдар яда. Мөхәббәт турында йырдар яда. Бына хәзер сәхнәгә Йөрәктә кыйын исемле йыр менән Илвина Хайруллинаны сакырам. Улар Илнар менән парлы йыр башкарасактар. Ниңә гына дугыз моны дарым,
her tünümde Orala uyur Yengil bulmağa sadaman Kılana şuğa güne Ayrar bulam her tağlarda Özüm handul astıge Qasan qaydan imdeyken Yürekке koyun Şu tireler her tünümde Orala uyun Qasan qaydan imdeyken Yürekке koyun Шул тирәләр төнемдә урала уем Шул тирәлә һәр төнемдә урала уең урала уем Qasan qaydan imdeyken Yürekке koyun Şul tireler her tünümde Orala uyun Orala uyun Эльвина Хайруллина. Буны хәзер сәхнә түренә сыгасак, Зилә Мусина. Мин бәхетле әсәй йырын юкка гына үз репертуарына алмагандыр. Нисен дигәндә, бұл матур, мәгънәле йырдың һүзләре лә, көе лә бүгенге сәхнә күрке Резида Мөхәммәдьянова иҗатыннан. Каршы алыгыз, Зилә Мусина. Җирдә мәрхәмәттә үтте яшьлек елларың Син бәхетле әнием Зурласын сине Ходай Изгелектән нурласын Йөзгәең балкый айдай Еллар үстәсен Ходай
дуслар. Хәзер башкарачак икенче җырымны да Резида апаның сүзләренә язылган җыр. Аның көен язган Зарема Аюпова. Югалтма. Бәхетне балкытырга йолдыз булып янармын, яңгыр булып явармында юлларыңа тамырмын. Тормыш юлында адашсаң юл күрсәтеп барырмын. Моңсу карашыңны тоеп җылы сүздә табармын. Тормыш юлында адашсаң юл күрсәтеп барырмын. Моңсу карашыңны тоеп җылы сүздә табармын. Кирәк булса кояш булып яктыртырмын юлыңны. Авыр чакта җәйгыр булып балкытырмын муеңны. Тормыш юлында адашсаң юл күрсәтеп барырмын. Моңсу карашыңны тоеп җылы сүздә табармын. Тормыш юлында адашсаң юл күрсәтеп барырмын. Моңсу карашыңны тоеп җылы сүздә табармын. Кирәк булса синең өчен җиһаннан көч алырмын. Сайлап алдым үзем сине, җаныңа моң салырмын. Бәгърем чыгып сине сәхрәләргә, мине кадәр такланың. Язмыш биргән озын юлны күтәрегез канатланып. Тормыш юлында адашсаң юл күрсәтеп барырмын. Моңсу карашыңны тоеп җылы сүздә табармын. Тормыш юлында адашсаң юл күрсәтеп барырмын. Моңсу карашыңны тоеп җылы сүздә табармын. Тормыш юлында адашсаң юл күрсәтеп барырмын. Моңсу карашыңны тоеп җылы сүздә табармын. Моңсу карашыңны тоеп җылы сүздә табармын. Моңсу карашыңны тоеп җылы сүздә табармын. Зилә Мусина. Рәхмәт, Зилә. Фирдәт, Резида апа бик бәхетле ханым, бәхетле әни, бәхетле зур әни. Ни өчен дисеңме? Чөнки ул бар күңелен, назын, җылысын, нурларын якыннарына бүләк итә. Бу искиткеч сыйфатлар аның җырларында да чагыла бит. Һәм шулай ук шигырьләрендә дә. Бuna Резида Мөхәммәдиянованың тагыла бер шигъри юлдары. Кайгы түгел, шатлык яуһын, без бараһа юлдарга, агып түгел, дару акын, без исәһә һыударга, рәгънәт түгел, рәхмәт яуһын, сыкын безне эзләргә, әрем түгел, сәскә үсен без йөргән эзләргә, елдәр дә, кояш нурла өләшен моңын, ярын, кайгы безгә юл таба алмай, йөрәһен әйдә, кырын. Фани гына бул дөньяла, тамашасыңды ла югалтма һин. Кошалыгыз дуслар, бу сыклангыч җырлар авторы, гүзәл җан иясе Резида Мөхәммәдиянова. Алтынды яландарга гүрләп кенә үтәсе, матур булын якты булын, һәр сак безнең киләсе.
Мәңгірігіл мұңына келесіке йыр ойла. Бөгре талдар юл көрігетіп кетілгендір бойла. Келесіке келесек шул қошта ясап келесен. Бұдай қайда өткені көңілік ерде бәқіт өтесен. Аңдылбастар ойраған Ағайылға йыр-йырла. Мені айлап үмітірім Ултырым бәқіт юра. Келесек шул қошта язып келесек. Сол шешмелер көңілге йырла. Мұғайыны көресен. Келесек шул қошта язып келесек. Сол шешмелер көңілге йырла. Мұғайыны көресен. Мұғайыны көресен. Ол абыйсы бұлара бірінші сөз айтып кетуге болмас. Алдағы ижад юлларында мен шофер етмешті яшіл светофор сенге қәрват бірінде тұтқарлар болмасын. Яңа ерлар, яңа шығырлар туып тұрсын. Бақ-бақ еттілер сенге. Рахмет абай. Бик бір рахмет. Бүгін Резида шул тіклімі толқынлана. Несін дегенде оның бүгін олы сәхнелерге бірінші тапқыр сығыуы, һәм өзінің ижад сыдықтарында сығарауы. Біздің алқыштарға да оға көз берер, дәрт берер. Резида Мұхамедянова тағыла бір ер бөлек етсе. Шатлығым қуанысым, қайғыларды қуа тұрған бірден бір юанысым. Тәпей ватты тәп-тәп-тәп, мен ерлайым болды ей. Әлі өйләшә білмей, қошылып нейдір күйлей. Әлі өйләшә білмей, қошылып нейдір күйлей. Бізге қонаққа яқтырып кете үйім. Көңілімден мұңдарға бұл бетім матур күйім. Тәпей бақты тәп-тәп-тәп, мен ерлайым бұл бейей. Әлі өйләшә білмей, қошылып нейдір күйлей.
кушылып нидер көйләй. Әллә аңланып көлә, мин йырлайым ул бейек, әле һөйләшә белмәй, кушылып нидер көйләй, әле һөйләшә белмәй, кушылып нидер көйләй. Әле һөйләшә белмәй, кушылып нидер көйләй. Әпәй вакыт тәп-тәп-тәп, мин йырлайым ул бейек, әле һөйләшә белмәй, кушылып нидер көйләй, әле һөйләшә белмәй, кушылып нидер көйләй, кушылып нидер көйләй, кушылып нидер көйләй. Резида Мөхәммәтҗанова. Яңа йырдар, аклангыз тавыштар, күңелдәрдә арбар шигырьләрдә һез, кадерле достар, концертыбызның икенче өлешендә ишетәлә, күрәлә алырһыгыз. 15 минуттан без һезне ошо күркәм залда көтеп калабыз. Ял итегез, дусларыгыз белән аралашыгыз, тик моң дарьясыннан аерылмагыз. Тәнәфес нибары 15 минут. Ысырышканга тиклем.